Эфирда яңалыклар вакыты тапшыруы сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Исәнмесез? Шәчү төгәлләнде, бәйрәм итәр чак җитте. Сабан туйлары башланды. Әлмәттә Кабат Тур де Татарстан 2022 ярышлары узачак. Әлмәт театрында яңа җиңү. Бу хакта бүген сөйләрбез. Россия хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин ОПЕК үзәгенең социаль эш буенча белгече Кристина Дьяченкоға әһәмиятле бүләк тапшырды. Кристина безнең республиканы үз өлкәсендә һөнәри осталык бәйгесендә тәкъдим итте. Кристина Дьяченко аеклык ноктасы проектын тормышка ашыру буенча билгеле. Ул алкоголизмнан интегүче ата-аналарга тернәкләнергә ярдәм итә. Бүген әлеге проект ярдәмендә Әлмәт районында 31 кеше дәвалау узган. Россия көне алдыннан яшь бөгелмәлеләргә Россия Федерациясы гражданины паспортлары тапшырылды. Шара Бөгелмә шәһәренең тантаналар залында узды. 14 яшьлек малайларны һәм кызларны Бөгелмә муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Ольга Плеханова котлады. Беренчеләрдән булып Россия паспортын 3нче мәктәп активисты Дарья Муравьевага тапшырдылар. Киләчәктә ул сәясәтче булырга хыяллана. Шуңа күрә тормышының төп документын ул яңа башлангычлар нигезе дип атый. Это очень важное событие. Бу минем өчен мөһим вакыйга. Бу олы тормышка адым. Россия гражданины булып, мин илнең барлык байлыкларын арттырачакмын һәм моның белән горурланачакмын. Тантаналар рәвештә документны 9 укучы алды. Алар төрле конкурслар лауреатлары, чемпионатлар, фәнни олимпиадалар призерлары, 1нче, 2нче, 9нчы, 16нчы мәктәпнең һәм 2нче лицейның уку отличниклары. И, конечно, сегодня хотелось бы вас, юные наши ученицы, поздравить, что вы на себя берете очень большую ответственность. Ответственность, что у вас есть не только права, но есть еще и обязанности. Я уверена, что наши юные ученицы в дальнейшем выполняют настоящих россиян. Поздравляю вас! Лаулар кабул иткәннән соң шәһәр активистлары паспорт тарихы белән дә танышты. Россиядә беренче тапкыр эчке куллану өчен паспортны Петр I указы белән кертәләр. Ул чакта ул юлда йөрү грамотасы дип аталган. Бу бик мөһим документ. Яшь бөгелмәлеләрдә бу көнне гомергә хәтерләрендә калдырачак. Айгөл Шәрәфиева, Зират Сәйдкулов, Луч, Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Әлмәт театры Түбән Тагилда узган 19нчы Россия кеше шәһәрләре театрлары фестиваленнан җиңү белән кайтты. Безнекеләр мәртәбәле иҗат бәйгесенә Халид Хасейни романы буенча куелган «Җил артыннан» спектаклен алып барды. Аның режиссеры Камил Тукаев. Бер атна дәвамында фестивальгә Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган 16 иҗат коллективы бер-берләренең эшләре белән танышты, укыды, һөнәри осталыкларын арттырды. Нәтиҗәдә «Җил артыннан» спектакле зур формадагы иң яхшы спектакль номинациясендә җиңү яулады. Театр артисты Айрат Мифтахов Хәсән Сохраб роле өчен диплом белән бүләкләнде. Котлыйбыз сезне. Шәчү төгәлләнде. Димәк, авыл халкына бәйрәм итәр чак җитте. Беренчеләрдән булып Шәчү компаниясына нәтиҗәне Елхавой һәм Түбән Абдулда, Миңлебай станциясында һәм Яңа Нәдердә чыгардылар. Татарстанда рәсми рәвештә Сабан туйлары 11-12 июньгә билгеләнгән булса да, кайсы бер авылларда ул 4 июньдә үк старт алды. Шуларның берсе Яңа Нәдер авылы җирлегендә узды. Сабантуй мәйданын иң башта сугышчы балалары авыл эшчәннәре урады. Бу күптәнге йола. Җигүлатларда урам әйләнеп Сабантуйга бер атна кала, бүләк җыю йоласы аннан да алрак. Бу безнең элек-электән килгән. Менә мин үземне хәтерләгәннән бирле, менә шулай ул инде бездә атлы сөрән дип атала. Һәр йортка кереп, теге ай рәхмәт апага, ай рәхмәт абыга дип, менә шулай без аларны көтеп алабыз. Һәр гаилә йомыркаларны әзерләп, капкаларын ачып, теге кайбер йортлар инде шәйләрен куеп, менә шулай итеп каршы алабыз. Яңа Нәдер халкы өчен Сабантуйның төп иганәчесе Зәй хуҗалыгы директоры Динар Ихтисамов. Хуҗалык биредә иң дәресе. Аның гомуми мәйданы 2500 гектар тәшкил итә. Биредә бер төрле культуралар, көнбагыш, рап сигәләр. Быел беренче тапкыр 720 гектарда җитен чәчтеләр. Хуҗалыкта 240 баш, мөгезләре төрлек, 32 прәмлек техника исәпләнә. Җәйге сезонда биредә 32 кеше, кышын 7 кеше эшли. Нәкъ менә Зәй хуҗалыгы уңганнары бәйрәм тантанасының төп каһарманнары булдылар да инде. Егетләргә һәм кызларга телисем килә.
исәнлек, иң беренчесе исәнлек, саулык, чөнки исәнлек булмаса эшли дә алмыйбыз без. Эшлисе дә килми. Дөнья тынычлыгы, барыбызга исәнлек, саулык, бәхетлек, озын гомер насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Бергә эшләй, яшәргә насыйп итсен, эшләргә насыйп итсен. Бүләк алучылар арасында өлкән иптәшләренә булышкан яшьләр һәм мәктәп укучылары да бар. Араларында Әмир Харисов эшләп алган акчасына телефон алган. Быел да максат өметләре зурдан егетнең. Бу елны 3 ай эшләп 45 мең җыярысы килә. Шунда 45 меңнән бере кайда тагын 10 мең эшләп 55 меңгә бере электрический самокат аласы килә. Сабантыйны оештыруда депутатлар, эшмәкәрләр, авыл халкы зур өлеш көткән. Мисал өчен фермер Илгиз Хайдаров чабышларда беренче һәм соңгы килгән ат хуҗаларына махсус бүләкләр әзерләгән. Хуҗалык алдынгыларын хөрмәтләү тантанасыннан соң концерт һәм спорт программасы башланды. Спорт ярышлары һәм традицион уеннарда катнашудан халыкны килеп яулап торган яңгыр да куркытмады. Берсе колага менгән арада икенчесе көендә чиләкләр белән су ташуда ярышты. Өченчеләре капчык киреп йөгерде, дүртенчеләре кул көрәштерде. Калганнары көч биреп, әйдәкләп торды. Берсе белән әйткәндә, бәйрәмдә һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алды. Яңа Нәдер Сабантуйның баш батыр исеменә быел Илнур Миңнебаев лайык булды. Татар башкорт көрәше авыр вид спорты шутлана инде санала. Шуның өчен без артык әзерлек булмаса да авылыбызның Сабантуй күркәмлеге өчен катнашырга уйладым быел да. Радифа Нуманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районының башка авылларында Сабантуйлары 12 июньгә билгеләнгән. Бу көнне Югары Мактама, Кешүшат, Миңлебай, Мәмәт, Түбән Мактама, Яңа Кәшердә милли бәйрәмнәр гөрләячәк. 13 июнь Чупайлылар, 18 июнь Габдрахманлылар һәм Тайсуганлылар, 25 июньдә Салкын Алан халкы, 16 июльдә исә Кәләйлеләр бәйрәм итәргә җыена. Әлмәттә Сабантуй исә иртәгә 11 июнь көнне Үзәк мәйданда узачак. Быел Үзәк мәйданда көрәш буенча ярышлар рәсми чарага кадәр сәгать 9-да башлана, баш батырны ачыклый торган финал ярышлары рәсми ачылыштан соң Үзәк мәйданда 11 сәгатьтә узачак. Сәгать 10-да мәйдан территориясендә бәхет сандыклары исеме астында интерактив осталар күргәзмәсе эшли башлаячак. Шунда ук төрле уеннар, мастер-класслар, чәй дегустациясе һәм курчак театры булачак. Бәйрәмнең тантаналы өлеше Үзәк мәйданда 11 сәгатьтә башлана. Биредә авыл хуҗалыгы алдынгыларын бүләкләү тантанасы узачак. Аны концерт программасы дәвам итәчәк. Мәйданда күңел ачу чаралары берьюлы берничә мәйданчыкта планлаштырылган. Ул һәр вакыттагыча күп төрле һәм кызыклы булыр дип көтелә. Традицион ат чабышлары 12 сәгатьтә узачак. Бәйрәм кунаклары өчен сәүдә рәтләре эшләячәк. Сабантуй мәйданына иртәнге сәгать 8-дән 16 сәгатькә кадәр махсус автобуслар йөриячәк. 12 июньдә Әлмәттә Россия көнен бәйрәм итүгә багышланган чаралар үтәчәк. Бәйрәм көненең афишасы белән сезне Алия Байрамалова таныштырачак. 12 июнь көнне Әлмәт Кабат Тур де Татарстан 2022 ярышларында катнашучыларны кабул итә. Бу вакыйга 21 регион, шул исәптән олы шәһәрләрдән Мәскәү, Санкт-Петербург, Самара, Екатеринбург, Уфа һәм башка шәһәрләр вәкилләрен җыячак. Барлыгы 500ләп велосипедчы катнашачак. Трасса гадәттәгечә шәһәр урамнары буйлап уза. Аның гомуми озынлыгы 164 метр тәшкил итә. Ярышлар балалар лигасы белән 9 сәгать 30 минутта старт алачак. Катнашучылар 4 километр дистанцияны узарга тиеш була. 11 сәгатьтә 25, 50 һәм 100 километр дистанцияләрдә велоузышның төп старты булачак. 150гә якын спортчы 100 километр дистанцияда иң яхшыларны билгеләячәк. 100дән артык велосипедчы 50 километр дистанцияда ярыша. Һәм 50гә якын кеше 25 километр дистанцияда үзләрен сынаячак. Бу көнне 8 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр Шевченко урамы буенча Тукай проспектыннан башлап Төзүчеләр проспектына кадәр киселештә хәрәкәт тулысынча туктатылачак. 9 сәгать 30 минуттан 16 сәгатькә кадәр ябылыш Шевченконың калган өлешендә автомобильләр йөри алмаячак. Шулай ук бу вакытта Шевченко-Зарипов бөҗрасыннан Кулшәрип бөҗрасы Миңлебай бөҗрасына Казан-Оренбург федераль трассага чыгу хәрәкәте шикләнә. Шулай ук 12 июнь көнне Татарстан нефтенең 60 еллыгы мәдәният һәм ял паркында волонтерлар триколор тасмалары таратачак. Без Россия гражданнары акция кысаларында 29 яшь үсмергә тантаналы рәвештә паспорт тапшырачаклар. Россия йөрәгемдә минем концерт программасы булачак. Урта гомуми белем бирү мәктәпләрендә югары һәм урта махсус уку йортларында Россия элемнәре акциясы узачак. Триколор флаглары тәрәзәләрдә урнаштырылачак. 12 сәгатьтә Ленин гипермаркетыннан Фахретдин урамына кадәр Ленин урамы буенча байкерлар белән бергә автопробег флешмобы узачак. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Шуның белән тапшырыбыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларны алып килүен теләп,
Мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Бәйрәм көннәрен ялларыгызны күңелле итеп үткәрегез.